2022 елгы кышкы махсус олимпиадага волонтерларны сайлыйлар. Хәзер бөтен Россиядә волонтерларны укыталар, үсеш ягыннан үзенчәлекле атлетлар белән аралашырга өйрәтәләр. Волонтерларны сайлап алу кампаниясе 1 июньдә башлана. Есть какие-то виды спорта, которые ты интересны? Да, меня интересен волейбол, настольный теннис. Сорау-җавап форматындагы әңгәмә волонтерларның фикерләү сәләтен ачыклау. Бөтен дөнья махсус олимпиадасына яхшы әзерлекле волонтерлар командасын сайлап алалар. Әлегә бу эш тест режимында алып барыла. У нас особенно и спортсмены. Безнең чара үзенчәлекле һәм спортчылар да үзенчәлекле булачак. Психология күзлектән чыгып караганда, волонтерның мондый спортчылар белән аралашырга әзер булуы бик мөһим. Төп игътибар шуңа юнәлтелә. 1 июньнән Казанда махсус олимпиада уеннарына волонтерларны сайлап алу башлана. Аңа кадәр бер атна дәвамында аерым программа буенча укулар оештырылды. Сегодня они находятся в неком статусе предволонтерском. Алар волонтерлык алдындагы статуста тора. Сәләтләре, аралашу осталыклары бәяләнә. Курслар онлайн режимда да уздырыла. Волонтерлыкка дөньяның төрле илләреннән 150дән артык гариза кергән. Төп ярышларга бөтен Россиядән волонтерлар сайлап алына. Әлегә алар менеджерларның катгый таләпләре белән өйрәнүләр уза. Ярышларның уңышлы үтүе волонтерларга да бәйле. Үсешләрендә аерым үзенчәлекләр булган атлетлар белән уртак тел табудан күп нәрсә тора. Я еще преподаватель, и у меня была возможность пообщаться с этими ребятами. Мин әле укытучы да, минем дә булачак волонтерлар белән аралашу, аларны өйрәтү мөмкинлеге бар. Ә монда без барысында җентекләп карыйбыз, мөнәсәбәтләрне камилләштерәбез. Махсус олимпиадага волонтерларны конкурс нигезендә сайлап алалар. Бер урынга 2 кеше дәгъва кыла. 2000дән артык волонтер сайлап алына. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.